Hem bugün min Landish Nigmatjanova. Oy, kanallarını butağanman. Abalar apalar, gafu ettiniz. Min kanallarını butağanman. Sağ bulunuz. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, дип лайыклы хит тапшыруында сәламлыйм сезне бүген мин, Ландыш Нигматҗанова. Бүгенге тапшыруда сезне матур клиплар, артистлар тормышыннан кайнар яңалыклар һәм кунаклар белән кызыклы әңгәмәләр көтә. Әмма тавыш бирергә дә онытмыйбыз, дуслар. Яраткан җырыгыз өчен Майдан ТВ сайтына кереп тавыш бирегез. Лайклар көн сайын кабул ителә. Лайыклы хитта кунакта талантлы җырчы уңган әни Гөлназ Гафурова. Сәлам, Гөлназ. Сәлам, Ландыш. Сәлам. Исәнмесез? Ничек хәлләрең? Аллага шөкер, рәхмәт. Ландыш, үзегез? Әйбәт, Аллага шөкер. Синең Инстаграмыңны гел күзәтеп барабыз. Иҗатта да кайныйсың, өйдә дә өлгерәсең. Менә бөтен нәрсәгә ничек өлгереп була ул шулай? Әлхәмдүлилләh, инде барсы да Аллада, һәм инде Аллага тапшырып эшлибез, инде көн күрәбез шунда. Аллага шөкер. Менә Гөлназ, өегез дә бик әкияти, бик матур. Менә ул дизайн белән үзең шөгыльләнәсеңме? Кем булыша? Рәхмәт яусын, Ландыш. Бергә инде гаиләбез белән бергә мәш килеп ятабыз, һәм инде дизайнга килгәндә инде ул бөтен теге тормышта булган хыялларны тормышка ашырабыз, инде тырышабыз ашырырга. Балаларны җыеп төркемдә оештыргансың икән? Әйе, бүгенге көндә без Казан шәһәр филармониясын бинасында балалар филармониясын ачып җибәрдек, һәм инде мин балаларны җырга моңга өйрәтеп инде алар белән бергә төрле концертларда, чараларда катнашабыз. Рәхим итегез, безгә килегез. Бик шәп, бик шәп. Җәйгә нинди планнар, Гөлназ? Җәйгә эшләр, сабан туйлар һәм инде ял итүләр дип ниятлибез, әйе. Хәзер блиц сораштыру. Тиз арада минем сорауларга җавап бирергә кирәк. Син әзерме, Гөлназ? Әйдә, тырышып карыйм. Эстрадада яраткан җырчың. Алар күп. Барысын да яратам, хөрмәт итәм. Бүләкне бирергә яратасыңмы, яисә аларга яратасыңмы? Бирергә дә яратам, алырга да яратам, рәхәтләнеп. Күңелең төшсә, Күңелем төшсә, җырлыйм. соңгы укыган китабың? Ләүдиновның «Мир души» дип атала китап тәкъдим итәм. Ярар, укып карарбыз. Рәхмәт, Гөлназ, җавапларың өчен. Һәм инде әлбәттә Майдан телеканалының дусларыбызга нинди синең теләкләрең бар, әйт әле. Кадерле дусларыбыз, Майдан каналын карагыз һәм инде безнең өчен тавыш бирергә онытмагыз. Без мәхәббәт дуэты Вәли белән Гөлназ. Uyandı gözler, yürekler, aşkınıp diptiler, birge bulup didiler. Berekallahu lekuma, bereke aleykuma, ve cema'a beynekuma, fi hayrin. Bu bəxtli nikah günü, unutulmasın gümürge, siz kişirgen güzel suyu, nasip olsun her kimge. Bu bəxtli nikah günü, unutulmasın gümür.
Теләкләр теләп туймай Кулларын кыйблага баглап Аллаһка дуга укый Аллаһка дуга укый Баракаллаху лакума ва барака алейкума ва жамаа байнакума фи хайр Бу бәхетле никах көне Онытылмасын гомергә Сез кичергән гүзәл сөю Насыйп булсын һәркемгә Бу бәхетле никах көне Онытылмасын гомергә Сез кичергән гүзәл сөю Насыйп булсын һәркемгә Бу бәхетле никах көне Онытылмасын гомергә Сез кичергән гүзәл сөю Насыйп булсын һәркемгә Бу бәхетле никах көне Онытылмасын гомергә Сез кичергән гүзәл сөю Насыйп булсын һәркемгә Никах көне Альбина Абрамовадан еш кына кызыңны карарга кем ярдәм итә дип сорыйлар икән. Минем ныклы терәкләрем әтием белән әнием ди җырчы. Альбина Абрамованың "Әй аллары гөлләре" җырына күчәбез һәм тавыш бирәбез. Alım gülüm, nur күңелем, сөйәмен сине генә. Әйтмәсәң дә сизәм җаным, сөясең мине генә. Әй аллары гөлләре, бал шикәрдәй телләре, бигрәкләр тәмле инде, иркәмне яратам дигән, сөям дигән сүзләр. Әй аллары гөлләре, бал шикәрдәй телләре, бигрәкләр тәмле инде, иркәмне яратам дигән, сөям дигән сүзләре. Назларыңнан эреп китәм, барсын рәхмәт сиңа. Шуңа да бит, син бик кадерле миңа. Әй аллары гөлләре, бал шикәрдәй телләре, бигрәкләр тәмле инде, иркәмне яратам дигән, сөям дигән сүзләре. Әй аллары гөлләре, бал шикәрдәй телләре, бигрәкләр тәмле инде, иркәмне яратам дигән, сөям дигән сүзләре. Шулай яшик, шулай булыйк, гөл булсын күңелебез. Гел шатлыкта, куанышта, үтсен һәрбер көнебез. Әй аллары гөлләре, бал шикәрдәй телләре, бигрәкләр тәмле инде, иркәмне яратам дигән, сөям дигән сүзләре. Әй аллары гөлләре, бал шикәрдәй телләре, бигрәкләр тәмле инде, иркәмне яратам дигән, сөям дигән сүзләре. Бигрәкләр тәмле инде, иркәмне яратам дигән, сөям дигән сүзләре. Рафис Кәримуллин эстрадага "Син минем" җыры белән килеп керде. Җырның клибын рәхәтләнеп сүктеләр, ләкин миңа ошады. Башкалардан аерылып тора ди Рафис. Миңа да ошады. Тәнкыйтькә килгәндә инде бөтен кешегә дә ярап булмый.
yürü İdem üzüm terle sebep tapıp yoktan da Esinliktir küremedin şulu mini Alıştırıp koydun yatlarına Dişlerime kilip kerresin de Mige haman isket düşersin Min unuttum indi küptelisine Belki sen de şulay itersin Dişlerime kilip kerresin de Mige haman isket düşersin Min unuttum indi küptelisine Belki sen de şulay itersin Bazerinde nige Irek mina Siyem sine deyip Eytüve Mina da bit ağır boldı başta Kaytar deyip sine kötüve Dişlerime kilip Kerresin de Mige haman isket düşersin Min unuttum indi Küptelisine Belki sen de şulay itersin Dişlerime kilip Kerime büten Yaralanğa canlı yarsıtı Siyutun min söndüredim küpten Bulmayanı kiri kabızı Dişlerime kilip Kerresin de Mige haman isket düşersin Min unuttum indi küptelisine Belki sen de şulay itersin Dişlerime kilip Kerresin de Mige haman isket düşersin Min unuttum indi küptelisine Belki sen de şulay itersin Dişlerime kilip Kerresin de Mige haman isket düşersin Min unuttum indi küptelisine Belki sen de şulay itersin Dişlerime kilip Kerresin de Mige haman isket düşersin Min unuttum indi küptelisine Belki sen de şulay itersin Min unuttum indi küptelisine Belki sen de şulay itersin Aygül Zakirjanova Salavat Fatkidinov konsertine bargan. Университетni читтен тұрып тәмамласам да, Салават Закиевич белән еш очрашырга туры килде. Бигрәк тә имтиханнарда ди Айгөл. Ул Салават Фатхетдиновның хөрмәт итүен әйткән һәм матур теләкләрен җиткергән. Şey içesin mi olur? İçemeliyim ben. Hey mühendis oğlum. Sen de yazır mısın şey? Ne oğlum? Sahneye de gerek bir tane. Sen gerek misin bir tane? Yazgı gürülüktey Oğup bara yeşillik Qorlı bızlı yılğa yarından Sen unutma minni Qora күзләремә Kitip baram senin yanыңнан Yanarsın utlarda Искә алган чакта Күзләрем
Азат Фазлыев безгә бер-беребездән ял итәргә кирәк дигән парларны аңламыйм ди. Без Алсу белән тәүлек әйләнәсе бергә. Биразга аерылып китсәм, шундук нәрсәдер җитмәгән кебек. Хәтта үз-үземә урын таба алмыйм ди Азат. Вакыты белән эшләүчеләргә Алла ярдәм бирсен дип тәстәп куйды җырчы. Чын мәхәббәт шундый буладыр инде ул. Atlak var jirden nişek rəxət Şitəkləşib quldan qullarımı Rəhmətlimin sina xudayım min Bir gəlişin mina qullarını Ətiyim dip durğan qullarım var Qullarımı qışar qullarım var Rəhmətlimin şuna xudayıma Şükür edib yaşayım bulanına Ədiyim dip durğan qullarım var Qullarımı qışar qullarım var Rəhmətimi şuna xudayıma Şükür edib yaşayım bulanına Selametlik sırayım, xımır sırayım Yollarga suzub qullarını Tora yollarından alıp barışır Adaştırmayım ilim qullarını Ədiyim dip durğan qullarım var Qullarımı qışar qullarım var Rəhmətlimin şuna xudayıma Şükür edib yaşayım bulanına Ədiyim dip durğan qullarım var Qullarımı qışar qullarım var Rəhmətlimin şuna xudayıma Şükür edib yaşayım bulanına Ülkeden kilgen eytim bit ol Ulu kişi kulu diyüler Nasip içi Rabbim ullarıma En ileri kilenler Ədiyim dip durğan ullarım var Ullarımı qışar qullarım var Rəhmətlimin şuna xudayıma Şükür edib yaşayım bulanına Ədiyim dip durğan qullarım var Qullarımı qışar qullarım var Rəhmətlimin şuna xudayıma Şükür edib yaşayım bulanına Rəhmətlimin şuna xudayıma Şükür edib yaşayım bulanına Лайыклы хит тапшыруында кунакта шибәр, талантлы җырчы һәм Рамил Хәйретдиновның тормыш иптәше Рамиля Хәйретдинова. Сәлам достым. Сәлам. Кәйфләр ничек? Нинди яңалыкларың бар? Аллага шөкер, бар да әйбәт, Аллага шөкер. Синең белән бүген сәхнәдән тыш темаларга сөйләшәсе киләр. Менә синең нинди шөгылең бар микән? Мин инде көннәр буе өйдә, мин бит инде эшләмим, андый официаль рәвештә эшләмим. Шуңа күрә өйдә җыштырам, юам, утюклыйм, пешерәм. Шул хатыныз эшләр инде. Гаиләдә ниндирәк кеше син? Син бик кырыс әни яшагансың. Дөрес микән ул? Барансы да бар. Мин вакытында кырыс та була беләм, вакытында йомшак хатын кыз да була беләм. Шулай аралаштырып барам инде мин сулхымны. Ә менә гаиләдә икегез дә артист бит инде сез, икегез дә артист булуның нинди тискәре һәм уңай яклары бар микән? Уңай якларына килсәк, Рамилнең дә, минем дә һәр вакыт исем үтүкләнгән, каралган, бар да тәртиптә. Көннәр буе эш вакытында да аралашып торабыз, бер-беребезнең фикерләрен тыңлыйбыз, бер-беребезгә дус. Әйбәт. Әйбәт? Бик әйбәт. Балаларың артист булам дисә, ничегрәк уйлыйсың? Мин моңа уңай караша түгел. Юк, барыбер ничек дип әйтим инде,
менә бухгалтер, экономист, юрист, укытучы, врач профессияларын сайласа, мин шат булыр идем. Менә синең балаларың артист булам дисә, синең фикерең? Минемчә менә мәсәлән баланың теләге шундый була икән, ярар, мин уңай якка карыйм шуңа күрә. Булса була инде, ничек язылган шулай була. Рамилә, синең өчен блиц сораштыру әзерләдек. Син әзерме? Әзер. Киттек. Серләреңне кемгә сөйлисең? Ике апама. Лотереяга миллион отсам, Мин аны инвалидларга, авыру балаларга бирерим. мәхәббәт ул. Мәхәббәт ул бер-берен аңлау, хөрмәт итү, дус булу. Нәрсәдән син бик тиз тоясың? Көне буе яшаудан. Үзеңне ничә яшьтә дип хис итәсең? 25. Шәп. Рамил белән Рамилә өчен тавышыгызны бирергә онытмагыз, ә без хәзер матур клипны карыйбыз. Sihirledi, sihirledi sirli gözleri. Kulağımda işitile nazlı sözlerin. Min bəxtli senin bilen birge şağında. Ömürlükə, ömürlükə bulşu yanında. İkev durmuş yuvarından barası iri. Ömürlükə yarımı bulup alası iri. İkev durmuş yuvarından barası iri. Ömürlükə yarımı bulup alası iri. Senin yanda güngülkeyim Məhəbbət sizə. Yüreğim, yüreğim, sineyip dibe. Bir kolunu əydə canım Atlı gel birgə. Minim günə süygən yarım Bulşılı mergə. İkev durmuş yuvarından barası iri. Ömürlükə yarımı bulup alası iri. İkev durmuş yuvarından barası iri. Ömürlükə yarımı bulup alası iri. İkev durmuş yuvarından barası iri. Ömürlükə yarımı bulup alası iri. İkev durmuş yuvarından barası iri. Ömürlükə yarımı bulup alası iri. Ömürlükə yarımı bulup alası iri. Alası iri. Җәй көне кайбер ата-аналар балаларын әби-бабайлары янына авылга кайтара. Ә кайберәүләр җәйге лагерьга җибәрә. Арслан исә кызын лагерьга озаткан. Кызны җибәрдек тә үзебезгә урын таба алмыйбыз хәзер.
deb yo'qsina qizim Arslani. Yaşalı basa almay So'nggi zvonok tovushim Har kun seni ko'ra olib Baxtidek lastlashim So'nggi dars, so'nggi zvonok Nik biroz tinglamadim So'zsizgina suyuvimni Ko'zimdan o'nglamadim So'nggi dars, so'nggi zvonok Nik biroz tinglamadim So'zsizgina suyuvimni Ko'zimdan o'nglamadim Күнде ертең сені күттім Олдан келіп дәріске Yo'qsinауық boshlaydim Men seni tanaffusdan So'nggi dars, so'nggi zvonok Nik biroz tinglamadim So'zsizgina suyuvimni Ko'zimdan o'nglamadim So'nggi dars, so'nggi zvonok Nik biroz tinglamadim So'zsizgina suyuvimni Ko'zimdan o'nglamadim Uzun teneffüs şekilli Ayrılgan yıllarım Başlanır da yana deriz Gelirsen ko'p yılmayıp So'nggi dars, so'nggi zvonok Nik biroz tinglamadim So'zsizgina suyuvimni Ko'zimdan o'nglamadim So'nggi dars, so'nggi zvonok Nik biroz tinglamadim So'zsizgina suyuvimni Ko'zimdan o'nglamadim So'nggi dars, so'nggi zvonok Nik biroz tinglamadim So'zsizgina suyuvimni Ko'zimdan o'nglamadim So'nggi dars, so'nggi zvonok Nik biroz tinglamadim So'zsizgina suyuvimni Ko'zimdan o'nglamadim So'zsizgina suyuvimni Ko'zimdan o'nglamadim Biz artistlar har doim konsertlarda ko'rishib turaydik. Pandemiya bo'lgach, onisi da siyrak ilaga boshladi. Әлі де ярый банкетлар очраштыра. Чулпан Ахмаджанова да соңгы тапкыр эшләгән мәҗлестән бик күп коллегалары белән күрешкән. Эшемне яратам, дип язган Инстаграмда Чулпан.
Ягадының түрлі шағы була, қар буранда дауыл яңғырда, бәйдәндә ышқына күңел қайша, була алатыныш сабырда. Махаббатлы йөрәк белән генә төрләп китәргә без яраклы. Менә шундый хисле шаян итеп, үзеңне дә миннән яраттыр. Кыялардан кинәт ташланам да, тын яланда ялгыз моңланам. Куып җиттем дигән чакта юк бит, хыял качан никтер югала. Мәхәббәтле йөрәк белән генә дөрләп китәргә без яраклы. Менә шундый хисле шаян итеп, үзеңне дә миннән яраттыр. Язмыштагы сынауларны үтеп, күңелләрне сөеп беркетик. Син мине тик үзем итеп ярат, бердән-берең үзем итеп тик. Үзем булса гына бик матур мин, үпкәчилдә шатта елакта. Син мине тик үзем итеп ярат, җылылыгың биреп ерактан. Мәхәббәтле йөрәк белән генә дөрләп китәргә без яраклы. Менә шундый хисле шаян итеп, үзеңне дә миннән яраттыр. Үзең булсам гына бик матур мин, үпкәчилдә шатта елакта. Син мине тик үзем итеп ярат, җылылыгың биреп ерактан. Син мине тик үзем итеп җылылыгың биреп Алина Сафиуллина бер кызыклы факт белән уртаклашты. Психологлар көнгә берничә минут кучаклашырга киңәш итә ди ул. Яныгызда бик якын кешегез булмаса, коллегагыз яки күршегезне кучаклагыз ди Алина. Алай да Алина әйтә дип таныш булмаган кешене кучаклый күрмәгез, дуслар. Күзләреңә
Дуслар, Майдан каналында Бик Шәп Майдан исемле грандиоз бәйге бара. Бүләккә 3 телевизор булачак. Катнашу өчен ни эшләргә? Җырларыгызны видеога төшереп, Бик Шәп Майдан 2 хэштегы белән Instagramга урнаштырыгыз. Тулырак мәгълүмат Майдан ТВ сайтында һәм социаль челтәрләрдә. Туган телнең киләчәген уйлап, Гөлдән тудым кабат. Кемгә кирәк йөрәгеңдә йөргән мәхәббәтле газап. Ялан тәпи салкын бызга басып, Сүннә балкый, Ашыгыз дип кешеләрнең бикле, Йөрәкләрен шакый. Кемгә дә бер кем кирәк түгел, Үз көчеңне жуйсаң, Яшәү мөмкин җирдә тукыйлмаеп, Әгәр йырткыч булсаң. Ялан тәпи салкын бызга басып, Сүннә балкый, Ашыгыз дип кешеләрнең бикле, Йөрәкләрен шакый. Ялан тәпи салкын бызга басып, Сүннә балкый, Ашыгыз дип кешеләрнең бикле, Йөрәкләрен шакый. Чыкмаган жан анда шайтан түгел, Һаман өмет яши, Шул өметне көрәш жыры итеп, Горыр кеше яшни. Ялан тәпи салкын бызга басып, Сүннә балкый, Ашыгыз дип кешеләрнең бикле, Йөрәкләрен шакый. Ялан тәпи салкын бызга басып, Сүннә балкый, Ашыгыз дип кешеләрнең бикле, Йөрәкләрен шакый. Лайыклы хитның бүгінгі чыгарылышы тәмам дуслар. Тапшыру күңелегезгә хуш килгәндер дип ышанам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Сезнең белән мин Ландыш Нигъмәтҗанова һәм Майдан каналының иҗат төркеме булдык.